İskatla şavulan Ayrat Sünşeleyev bugün tevgi tapqır zor sahnede vals eylene. Dolqınlanu da yok tugildi. Волнениялар бар инде ата. Барысына бергенде азия берсек шулай движенияларны унутмастан деп, өзеңнең автобиографиядан анда сөйләгән нәрсә шундый важный моментларны унутмаска нәрсә әйтергә. Авыл егетләре өчен чираттагы бәйгә күзне бәйләгән килеш гай качкычларын белү дә әллә ни авырлык тудырмады. Дөрес, 6-7. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән чираттагы ярышта район авылларыннан килгән уңган егетләр тимә тагу серләрен дә үзләштерде. Бүген иртәгә армия сафларына китәсе егетләргә ул да бик кирәкле булачак бит. Соңрак нәтиҗәләр ясаганда хатын-кызлардан гына торган жюри булачак солдатларның эшләренә җентекләп бәя бирде. Киттек Сөнчелеев Айрат. Бу инде егет почти армияга китә торган. Монысы бик нык. Үзептал булмый. Замана егетләрен эштә һәм сәнгатьтәге уңганлыклар белән бергә төбәк тарихы, тел буенча да белемнәрен тикшерделәр. Катнашучыларның әйтүенә караганда, әлеге интеллектуаль бәйгенең иң катлаулысы булган. Әзерләнгәндә авыр иде бераз. Визиткалар, аннан шигырьләр әзерләргә иде. Шигырьгә исәп бар. Мин җиңәчәкмен, Алла кушта. Чишмәләрдә ячылады авылымның моңнары. Тальян гармун уйлап үскән яшь егетнең җырлары. Чишмәдиләр, сусап суын içкәндә. Бигрәк батыр мин авыл егете, су буенда үскәндә. 3 сәгатьтән артык барган бәйгедә районның иң булдыклы егете исеменә Иске Мастяк авылына күчеп кайткан. Менә дигән итеп татарча сөйләшүче рус егете Роман Луньков лайык булды. Миңа иң авыры булды юләргә, иң авыры җаваплар булды. Но мин үгә кайткач инде өйрәнермен бөтен затны. Ульяновский областның историясын бик яхшы өйрәнермен. Бүгенге ярыштан бер генә егеттә бүләксез китмәде. Аларның һәрберсенә дә төрле номинацияләрдә җиңүче тасмасы тапшырылды. Һәм бәйгенең иганәчесе, танылган меценат Эдуард Ганиевтан бүләкләр бирелде. Шуның кадәр оста иттереп, дөрес итеп уйланылган конкурс. Рәхмәт сезнең шундый булганыгызга, татар булганыгызга, татар районы булганына. Чын күңелдән олы рәхмәт. Сер түгел, күпчелек җирләрдә күбрәк татар кызлары арасында гына бәйгеләр уза. Шуңа да ульянлыларның матур һәм кызыклы башлангычы илебезнең байтак төбәкләрендә генә түгел, күпләгән чит илләрдә дә булырга өлгергән Гөлназ Шәйхине дә гаҗәпләндерде. Менә бүгенге бәйгене караганнан соң минем шундый фикер тудым инде. Шушындый бәйгеләр ешрак булсын иде. Егетләребез аларыбызны уңганнар да, булганнар да, һәм менә халкыбыз аларның уңганлыкларын күрсен иде. Чөнки егетләр тормыш алып бара торган кешеләр. Алар хатын-кызның тоянычы була торган кешеләр һәм гаиләнең тоткасы була торган кешеләр. Менә алар үзләрен күбрәк күрсәтсеннәр иде һәм менә безнең кызларыбыз булачак егетләргә, булачак ирләренә, булачак әтиләргә менә бу ниндидер бер стимул да бирер иде. Бүгенге район бәйге